والحمد لله رب العالمين. Rayonda barlığı 34 məşid işləp kelə tağın 400-ü tüzülü stadiyasında 26 sentyabr günü müslimlilər tağın bir motor vaqiğanın şahidləri buldu. Yoңарыш mikrorayonunda tağın bir Allah yurtuna taş salındı. Көңелеңдә шатлык булганда, күңелеңдә җиңеллек булганда, яки күңелеңдә ниндидер авырлык булганда, үзеңнең иң янында уңайлы бер җиргә барып, намазыңны укып, сорауларыңны биреп, яки просто утырып уйланып, Аллаһ Тәгаләдән сорау мөмкинлеге булсын өчен. Шуңа күрә бик шатлыклы хәбәр районыбызда бүген. Мәчетнең урыны бик отышлы сайланган диде шурада катнашучылар. Хактанда 5тә көннән-көн зурая бара. Яңарыш микрорайонында гомер итүче гаиләләр бу эшнең көтелгән булуын билгеләп үтте. Мәчетне райондашыбыз Илгиз Исламов солдыра. Үземнең дә күптән теләк бар я. Барыбер бит инде менә гомер буе шушы җирлектә яшәп, бөтен нәсел шушы җирлектә яшәгән халык өчен булсын, халык теге рәхәтләнеп йөрсен, ул барыбер динле кеше, җүнле кеше диләрме инде бар, иманы булса кешенең, әзме күпме шунда халыкка файдасы тисен. Төзелеш эшләрен алып баручы компания эшләрне 2 ел эчендә төгәлләргә ниятли. Мәчетнең имам хатибы да билгеле. Ислам исемен йөртәчәк 5нче мәчет белән Ринас хәзрәт Нәбиев җитәкчелек итәчәк. Бүген көндә Ринас хәзрәт Мөслим мәчетенең имам хатибы вазифасында. Аллаһ насыйп итсә инде 2 ел дәврендә аякка басыр дигән өмет белән Аллаһка тапшырып башладык. Аллаһ эшебезне уң кылсын, шушы инде Аллаһ йорты халыкка хезмәт катырган, шушы Аллаһның йортында инде Аллаһны бийекләп, алаклап, намазлар укып, төрле мәҗлесләр үткәрергә Аллаһ насыйп итсә бүлмәсе булачак. Шунда инде төрле мәҗлесләр үткәреп, ифтарлар үткәреп, бер Аллаһны бийекләп, алаклап яшәргә насыйп итсен. Бина торгызылгач биредә мәрәсим ифтар бүлмәләре дә булачак. Софка басачак Аллаһ йорты намаз укый торган урынгына булып калмыйча, төрле укулар, Коръән ашлары оештыру, никах, исем кушу кебек матур гореф-гадәтләрне үткәрү урынында булып хезмәт итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.